17 октябрьде тату гаиле балалар бакчасында республика семинары болды. Тәрбиешеләр һәм белгечләр сәламәтлекләре шикләнгән балаларның математик фикерләү сәләтен үстерүдә заманча укыту технологияләренең нәтиҗәле алым буларак кулланылуы турында фикер алыштылар. Бу тату гаиле бакчасы коллективының төп юнәлеше һәм аның буенча инде бай тәҗрибә тупланган. Дети наши самые лучшие. Потому что участвуем мы во всех городских мероприятиях, не отстаем ни на шаг, всегда мы, но в тройке мы всегда, если не в первых местах, но в тройке мы стараемся держать всегда, поэтому хочется показать, что наши дети ничуть не хуже, с ними нужно, в них нужно вложить немножко больше, чем в других. Но они ничем не хуже других детей. Тату гаиле балалар бакчасына 1968 елдан негиз салына. 20 югары билимли педагог балаларга тәрбия һәм билим бирә. Бакча мөдире Мария Петрюкова билгеләп үткәнчә, биредә үз эшенә бирелгән сабыйлар өчен җан атып торучы тәрбиячеләр, хезмәткәрләр эшли. Балалар бакчасы инде дистәләр шәйеллар сәламәтлекләрендә тойпылышлар булган балаларны тәрбияләү юнәлешендә эшчәнлек алып бара. Биредә 6 төркемнең икесендә күз авырулары буенча, икесендә психикасында тойпылышлар булган малай кызлар белән эш алып барыла. Эшчәнлектә коллектив педагоглары заманча методик ярдәмлекләр файдалана. Семинарга башка төбәкләрдән килүчеләр дә ел саен уздырылучы чараның әһәмиятен билгели. Этим детям нужны обязательные специальные программы. И вот эти специальные программы, они, конечно, предусматривают и специальные методы воздействия. И я надеюсь, что педагоги на этом мероприятии поделятся своими инновационными методами воздействия. Все-таки детям не всегда интересно просто сидеть и картинки рассматривать. А когда игровая деятельность включается, когда есть большое количество технологий, в том числе и компьютерных технологий, которые позволяют детям развиваться, дети с большим интересом и энтузиазмом включаются в игру и незаметно для себя получают те же знания, которые им необходимы. Республика Куляминде үткәрелгән бу семинарда балаларның танып белү сәләтләрен үстерү, математика белән таныштыру темасына шакырылган идек бу семинарга килгәч инде ышанып калабыз инде бүген дә зур тәҗрибә туплап алып китәрбез дип. Кунакларга дәрес фрагментлары, мастер-класслар күрсәтелде, соңыннан анализ ясадылар. Әлеге эшнең нишкәлекләре, тәрбиячеләр ягыннан таләп ителүче сабырлык, йомшак мәгамәлә турында сөйләштеләр. Адилә Бурханова, Юлия Ершова, Александр Тимофеев, Татарстан хәбәрләре.